Әүвәлге заманда булган ди ике ялкау кеше. Бер заман болар урманга барганнар ди. Ул урманда бик тәмле җимешләр бирә торган алма агачы үсеп утыра икән. Аларагы, әйдә бу алма агачын селкетик тә, алмасын кыеп ашыйк дигән. Кечерәге, Иренмичә аны селкеткәнче, әйдә астына кереп ятыйк та, алма үзе өзелеп төшкәнче көтик, дигән. Әй, көтәләр, ди болар, әй, көтәләр, алмалардан күзләрен дә алмыйлар, ди. Байтак яткач, олысы, карыны ачканга чыдый алмагач, авызга төшсә, аны иренмичә чәйнисе дә бар бит әле. Мин булсам, Авызыма төшсә дә алмас идем, диген. Шулай итеп алар ач кие өйләренә кайтып киткәннәр. Иренгәннең ирене икмәккә тимәс ди бит халык мәкале. Эшләмичә генә икмәк түгел, алма да ашап булмый шул. Бер тавык бер көнне күкәй салып төшкән дә, әй кытакларга мактанырга тотынган ди. Һәммәгез дә тизрәк минем янга килегез, карагыз, нинди матур, нинди ак күкәй салдым дигән. Ә аның янында кечкенә генә кара бәрәне белән тыйнак кына бер сарык ята икән. Ул бер нәрсә дә дәшмәгән. Тавык аның янына килгән дә, нигә син минем матуррак күкәемне килеп карамыйсың? Син андый күкәйне сала да алмыйсың бит, дигән. Хуҗаларга һәркем үзе булдыра алганча файда итә, тавык сеңлекәш. Син аңа күкәй салып бирдең, ә мин бәрән китердем. Ләкин мин моның белән бер дә мактанмыйм бит. Эй, сөйләдең сүз! Минем күкәем кыйбатмы да, синең бәрәнең кыйбатмы дигән тавык. Хуҗа бәхәснең нәрсә турында барганын ишетеп торган да тавыкка Нигә син дөнья бетереп кытакылыйсың? Күкәй салдым дип ник мактанасың? Бер бәрәңгә синеке шикелле 200 күкәй алып була. Үзең уйлап кара. Әгәр син бер күкәй өчен шул кадәр зур тавыш куптаргач, бәрән кадәр бәрән китергән сарыкка нишләргә кала? Мактану хур итә, тыйнаклыкка ни җитә, дип, хуҗа сүзен дә тәмамлаган.